Район башлыгы Разиф Кәримов катнашында 200 кешедән торган Зәй районы делегациясе быел да Казан Сабан туен гөрләтте. Төп мәйданга керүгә үк республиканың 10ннан артык районының традицион өй яны хуҗалыкларын чагылдырган мәйданчыклары төзелеп киткән. Зәй хатасы Ирактан ук үзенең бай, копшы булуы белән бәйрәм кунакларын җәлеп итә. Ничә ел Зәй районы Казан Сабан туенда катнаша. Татарстанның башка районнары кебек, быел да Зәй районы Сабан туй кунакларына үзенең ихатасын тәкъдим итә. Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев һәм башка хөрмәтле кунаклар Зәй районы ихатасында булды. Мирас җыр-бию ансамбле матур җырлары астында милли киемле кызларыбыз сый-нигъмәтләр белән каршы алды үзләрен. Келәмдә Зәй көрәшчеләре бил алышканны Татарстан президенты зур кызыксыну белән күзәтте. Районыбыз батырлары Рөстәм Миннеханов белән фотога төшәргә дә өлгерде. Сабан туе бәйрәмендә Зәй мәйданчыгыннан халык бер дә өзелмәде. Татарстанлылар гына түгел, илебезнең башка төбәкләреннән килүчеләр дә. Чит ил кунаклары үз итте безнекеләрне. Зәй кызлары исә Германия делегациясе вәкилләренә милли баш киеме түбәтәйләр бүләк иттеләр. Нереально сражен всем вот этим антуражем, всей подготовкой. Мне нужно будет еще 4-5 дней, чтобы все это уложилось на место, чтобы все это обработать. Такого масштабного мероприятия я реально не ожидал. Песня приветствует весь татарский народ, Казань и весь Татарстан и Россию, естественно. И называется она «Цики-цаки». Цики-цаки, цики-цаки. Везем и но информ. Цики-цаки, цики-цаки. Хай, хай, хай. Цики-цаки, цики-цаки. Хай, хай, хай. Везем гениаль. Цики-цаки, цики-цаки. Хай, хай, хай. Гырыф-гадәтләребезне тасвирлаучы, районыбызның якты йөзен чагылдыручы экспонатларга бай булды ихата. Шигүле сөлге мендәрләр, тукылган паласлар, Зәйнең 370 еллык юбилее уңаеннан ясалган сувенирлар, милли ризыклардан әзерләнгән табын күпләрне таң калдырды. Зәй ягы көнкүреше белән якыннан танышырга теләүчеләр рәхәтләнеп милли уеннарыбызда катнаштылар, бүләкләр оттылар. Капчык сугышында көн дәвамында кеше 1 минутка да өзелмәде. Казан Сабан туенда татар халкының милли уены кашыкка йомырка салып йөгерү дә оештырылган иде. Сабан туе мәйданында шын авыл өйләрендәге кебек ягылган мичтә коймак пышты, самавыр кайнады. Зәй кызлары әзерләгән чәй стәле яныннан шын бәйрәм рухы сизелә иде. Көн дәвамында сәхнәдән Зәй үзешчәннәренең ямьле җырлары яңгырады. Татарстан халкы ел буена көтеп алган бәйрәмнең минутын да бушка сарыф итмичә рәхәтләнеп күңел ачты. Зәй төбәге егете Татарстанның атказанган артисты Айдар Сөләйманов моңлы тавышы белән күпләрне шатландырды. Зәй хатасы башка район мәйданчыкларыннан шын мунчасы белән дә аерылып торды, күпләрне җәлеп итте. Алексей Герасимов Зәй урманнарында әзерләнгән себерке шифалы үләннәр белән мунчага килүчеләрне каршы алды. Башта кызыксыналар, бу юрый гына мунчамы дип сорыйлар, кирип карагач шок каталар. Соңыннан инде чабанырга махсус киләләр, иптәшләрен ияртеп. Зәй районыннан килгән күркә, токымлы кош-кортлары, кәҗәләр янында бала чага гына түгел, өлкәннәр дә кайнашты. Ел сайын Зәйнең Сабан туеның торышын карап, сокланып чыгабыз. Бик булган халык, тырыш сезнегә беренче урынны бирер идем мин. Бик тырыш халкыгыз. Бигрәк ашады, күңелле, бигрәк матур. Концертный программаларда әйбәт, исторический ниләрдә вообще нәрсәсе әйбәт, бик ошады. Бар яктан уңган һәр тармакта алдынгы Зәй районын күпләр белә. Халкының матур эшләренә сокланалар, шуңа да республика күләм чараларга чакырып кына торалар. Үзебездә дә еш уза алар. Республика Сабан туенда катнашу үзе зур дәрәҗә. Без чыннан да бу чакыруны инде үзебезгә бик зур горурлык итеп кабул итәбез. Республиканың кайбер генә районнары мондый дәрәҗәгә ия булалар. Шуңа күрә менә ассызыклап өзенең котлавында Казан шәһәр мэры Илсур Рәшмиевич да, президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миннеханов та шушында катнашкан районнарга бик матур итеп
яхшы сүзләр әйттеләр, рәхмәт сүзләр әйттеләр. Авыл йортын чагылдырган күренешләрне караганнан соң бәйрәмнең төп өлеше Тынычлык бистәсенең 2нче мәйданында башланып китте. Президент Рөстәм Миңнеханов Татарстан халкын һәм республика кунакларын 2022 елгы Сабантуе бәйрәме белән тәбрикләде. Әлбәттә, бүген Сарайсызның командаға килгән районнар белән оештырган районнарга рәхмәт. Иң рәхмәт килгән кунакларыбызга. Менә шулай матур һәм күңелле узды Казан Сабантуе. Зәйлеләрнең зур әзерлек белән килүен җитәкчелектә югары бәяләде. Бу үзе зур тырышлык дигән сүз. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.